Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында кыскача. Шолда Татарстанда иң зур мәчет төзелеше дәвам итә, бирдән инде эшләр башкарылган һәм тагын нәрсәләр көтелә. Спорт, музыка, тәмле ризыклар, Чолла парклар командасы җәйге чаралар программасын әзерли. Шолда Татарстанда иң зур мәчет төзелеше дәвам итә, исегезгә төшерәбез, җәмгыять мәчетен төзү эшләре меценатлар акчасына алып барыла. Бирдән инде эшләр башкарылганын һәм 2024 елда нәрсәләр көтеләчәк, бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Төзелеш кайный, бу этапта манаралар төзү буенча эшләр бара, алар 26 метрга үскәннәр. Манараларны төзеп монтажлар. Без инде хәзер 29 метрга күтәрдек аларны, тагын 40 метрга кирәк була күтәргә железобетон буенча гына. Аннан соң инде ойларны куйгач, аннан аларның биеклеге 80 метрдан артачак инде. Моннан тыш шелтәрләр буенча да эшләр тәмамлана, витражлар һәм тәрәзәләр урнаштыру дәвам итә. Аларның 30-ы инде монтажланган. Тышкы облицовканы алып бара, мрамор белән былтыр инде менә 1000 квадратный метр алыштаганнар иде. Быел инде шул 4000 квадратный метр дип уйлап торабыз инде. Шулай ук вентиляция системаларының һава үткәргечләрен монтажлау буенча эшләр дәвам итә. Янгынга каршы су белән тәэмин итү системаларын монтажлау буенча да эшләр башкарылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез, фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Спорт, музыка, тәмле ризыклар җәйгә күп калмады. Шуңа күрә Чолла парклар командасы шәһәрнең иҗтимагый киңлекләрендә җәйге чаралар программасын әзерли. Чолларны бу чорда нәрсәләр көтәчәк? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Бу җәйдә Чолла халкы өчен кабат кино күрсәтүләр оештырыла, фильмнар һәм мультфильмнар җомга һәм шимбә көннәрендә күрсәтеләчәк. Аларны Азатлык мәйданында, Шишкин бульварында һәм Тукай яр буенда карарга мөмкин булачак. Моннан тыш Чоллар бушлай фитнес белән шөгыльләнә алачак. Җиңү паркында йога, Гренада һәм яр буе паркларында төрле күнегүләр буенча дәресләр. Саббортны шәһәрнең 2 урынында Тукай һәм Табиев яр буйларында үзләштерергә мөмкин булачак. Азатлык мәйданында джампинг һәм сайклинг буенча күнегүләр оештырылачак. Медитации на траве мы проводим совместно со школой сахаджи-йоги. Тоже очень хороший способ, на самом деле, понять свои мысли, как вообще вы себя ощущаете. И такой тоже своеобразный способ расслабиться после напряженного дня. Встреча с психологом. Тоже уже говорила, что на Шишкинском бульваре будет по средам дважды в месяц. Темы будут разные, можно будет предлагать также. Моннан тыш Чолла парклар командасы архитектура экскурсияләрендә оештырачак. Бу әле барысы да түгел. 14 июньдә Тукай яр буенда тавышсыз кичә узачак, музыка борти кулачларда гына уйнаячак. 15 июньдә Гренада паркында традицион экстремаль сабантуй үткәрелә. 5 июля, вечер пятницы. Это фестиваль, мы его назвали «Культвахта». Фестиваль будет посвящен индустриальному наследию набережных Челнов. Мы хотим немного больше рассказать о том, как строился наш город, почему вообще были приняты какие-то решения. Будет показ документальных фильмов о набережных Челнах, интересные фотозоны необычные, диджеи, музыканты, мастер-классы. Инде июль айында Чолла халкын гастрофест көтә. Экстремаль сезон 31 августта Гренада паркында тәмамланачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Пляж сезоны ачык, тик әлегә рәсми рәвештә түгел, традицион рәвештә ул 1 июньдә генә башлана. Чолда һава торышына яхшыра башлагач, кешеләр сулыкларга тартыла башлады. Аларның кайберләре инде 1 тапкыр суда кергән, икенчеләре кызына һәм волейбол уйный. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Беренчеләрдән булып пляж сезонын Эмиль Зайнетдинов ачкан. Чоллалы 30 елдан артык мош күнегүләре белән шөгыльләнә һәм көн саен диярлек Табиев яр буена волейбол уйнарга килә. Ел әйләнәсе хәтта кояш булмаганда да ул кызына. Все зависит от личного восприятия температуры. Некие купаются, мы купаемся вообще круглый год, допустим, я купаюсь. Вот, ну, мы с апреля начинаем здесь играть. Все зависит от личного самосостояния и здоровья. Все. Только
каждый, ну, все равно лето ждали, оно пришло, и, в общем-то, мы здесь. Шолда хава тұрышы солқын түнек күн батыш антициклоны йоғынтысында. Түнек солқын жел күтілем 23 майдан 24-сіне қаршы түн солқын булашақ. Температура 0-дан алып 2 градусқа қадар тәшкил итәшек. Туфрақта һәм хавада урыны белән 2-3 градусы минус томғасы белән һәм қырау фаразлы синоптиклар. Днем завтра ожидается от 16 до 18 градусов. Вот до таких значений в течение дня прогреется завтра днем воздух. При этом сохранится свежий северный северо-западный ветер порывами до 14 метров в секунду. 25 май шимбә көнне біраз яңгыр көтелә. Көндіз явым-төшемсез, төнле һава температурасы 6-8 градус. Көндіз 25-27 градусы жылы көтелә. 26 май төнне сәгатьләрдә 11-12 градусы жылы көтелә. Көндезге вакытта урыны белән кыска вакытлы яңгырлар һәм яшенле яңгырлар көтелә. Максималь температура 17-19 градус булачак. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Оңайлы жайғы ая киімлері демисезон итіклер һәм ярым ботинкалар ярминке яршолда үзішінде оамитен Беларуси ая киімлерін Муса Жәлил урамы илі бишібі үзәкірет сәуді үзәгі әлікігі балалар дүниясы бинасы адресы бойынша сатып алырға мүмкін. Түрлі сезон үшін ая киімлерінің зур ассортименті жылы ботинкалардан алып жайғы жеңіл ая киіміне қадар. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит, вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы. Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан. Легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоллар Беларуси ая киеменең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это 3-й год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Беларуси ая киемнәр күргәзмәсен Муса Жәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Садоводы, внимание! Только с 23 мая по 1 июня в ВЦ «Экспо Кама» большая распродажа саженцев. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас! Требуется слесарь-сантехник, зарплата 50 тысяч, график работы 5/2, вахта, бесплатный завтрак. Объем работы небольшой, рассмотрим пенсионеров. Телефон 8 917 926 0630.